Selam dostlar. Менә biz группа белән килдек Шуашига. Менә яңа җырчы егет алды мен. Безнең төркемгә. Сен тоже лейбл мына, сен тоже. Лейбл. Сен картайып барасың, үзеңә взамен. Безнең Әнвәр. Yok, yarar. Әнвәрдән дә хитрый кеше дөньяда. Үзенең утюгы янып чыккан, без утюг биреп тору гына түгел, безнең биюче кыздан шалбарын үтүкләтә. Менә синең Әнвәр совести гәрәйверең бар вообще? Ну мен бит башка. Менә мин үз шалбарымны үзем үтүкләдем. Сен. Ярар. Сен бит уңган. Без Әнвәрләр белән чыннан да бик якын дуслар. Барыгызга да исәнлек, саулык телибез. Сезгә сезнең яңа еллар белән. Әнвәр синдә бер ике теләк. Конечно, барысына яңа ел белән, чынлата Фирдус белән бик якын дуслар. Авыр хәлләрдә иң беренче шылтырата Фирдус, анысы мин искә калман. Ярар инасы. Ну, это же тоже очень важно. Шуңа күрә. Исәнлектә, саулыкта без бер качан талашмыйбыз да, Сугышмыйбыз да. просто дус. Просто дус. Рәхмәт, давай Әнвәр. Уңышлар.